Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген сүзебез бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең кылган күркәм гамәлләре, алар янында узган сәяхәтләребез, вакыйгалар һәм башкалар хакында. Бүген безнең программада тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Ульяновск өлкәсенең 2021 елгы үрнәк татар гаиләсе. Мин бер кашында каршы килмәдем. Biz бик бер-беребезне хөрмәт итеп тордык. Свердлов өлкәсе Бәякбаш авылы белән таныштырырбыз. Авыз гармоннарда уйнаганнар, баянислар авылда бик күп булган. Мәдәни тормыш монда гөрләп барган инде. Свердлов өлкәсендә кызыл зонада эшләүче шәфкать туташы Раушания Җангирова. Эшләүе авыр, конечно. 4 смена белән эшлибез. 4 смена белән 6 сәгатькә керәбез. Орча районының Яңа Көнәр авылы мәдәният йорты кабат ишекләрен ачты. Ремонт объект культурный наследие. Вот. Ошо объектны кыска гына вакытта эшләп чыгара туры килде, Аллага шөкер, исән-сау башкарып чыкты. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Исламны кабул итүнең 1100 еллыгын Болгарда Итил елгасында мөселманнар курултайы дип аталган Россия күләм җыен белән башладылар. Форумда Татарстан, Мәскәү, Ленинград һәм Свердловск өлкәләре, Кемерово, Башкортстан, Мари иленең вәкилләре җыелды. Әлеге очрашуда быел Коръәнне кул язма рәвешендә язылачагы хакында әйтелде. Проектның төп башкаручысы итеп Казан каллиграфы Артур Писаренко сайлап алынган. Болгарда татар батыры образын тургызучы Туган батыр милли проектын тәкъдим иттеләр. Ул Татарстан мөселманнары дини нәзарәте белән берлектә Туган авылы милли туристлык комплексы тарафыннан тормышка ашырылган. Туган батыр яңа сюжетларда, компьютер уеннарында, комиксларда, мобиль квестларда, мультфильмнарда гәүдәләндереләчәк дип ниятләнә. Шуларның берсе булып Туган батыр риваятләре дип аталган әкиятләр китабын бастырып чыгару тора. Аны эшләргә Татарстанның халык язучысы, драматург Зөлфәт Хәким җәлеп ителгән. Төркиядә татар әдәбияты классигы Әмирхан Еникинең хикәяләре төрекчә китап буларак дөнья күрде. Аны төрек галиме Алип Әрән Дәмиркая тәрҗемә итеп бастырган. Китап онытылмас минутлар дип исемләнгән. Анда татар әдәбиятының адәм баласындагы психологик халәтне сурәтләүче 10 хикәясе урын алган. Моннан тыш Хамрат Кабировның Убырлар уянган чак дип аталган фантастик романы да төрекчә китап буларак дөнья күргән. Афганстанда татар җәмгыятенең аксакаллар һәм мөфтиләр шурасы утырышы булды. Очрашуга Афганстанның барлык провинцияләреннән 50-гә якын аксагал һәм мөфти килгән иде. Чарада татар җәмгыятен үстерү мәсьәләләре, шулай ук мохтаҗларга ярдәм күрсәтүдә гуманитар программалар хакында фикер алышканнар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка рәхмәт сүзләре җиткергәннәр. 2021 елда Татарстанда 16 мәчет ачылган. Шуларның 12-се яңа, 4-се төзекләндерүдән соң. Моннан тыш Казанда 3 сәүдә үзәгендә намаз уку бүлмәләре дә эшләнгән. Интернетта 20-нче гасырның 100 татар җыры дигән проект эшли башлады. Һәр җыр янында аның турында белешмә язылу тарихы хакында аңлатма бирелә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр даим элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Ульяновск өлкәсендә үрнәк татар гаиләсе 2021 конкурсына йомгак ясалды. Оештыручыларның әйтүенә караганда, баштагы елларда бу бәйгедә төбәктәге шәһәр, авыллардан 9-10 гаилә катнашкан булса, бу юлы аларның саны 30-дан артып киткән. Бөтен Россия татар гаиләсе фондының Ульяновск бүлекчәсе һәм өлкәнең Өмет газетасы уздырган гадәти булмаган бәйгенең кайбер мизгелләре һәм анда катнашучы күркәм гаиләләр хакында бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итәр. Бәйге игълан ителгәннән соң бер ай дәвамында өлкәдә чыга торган Өмет газетасының һәр санында шәһәр, авыл районнарында яшәүче татар гаиләләре турында язмалар чыгып килде. Өмет газетасында без әлеге гаиләләрне ел дәвамында биреп барабыз. Һәр вакыт аларны бүтәннәргә үрнәк итеп күрсәтәбез, үрнәк итеп куябыз һәм яшьләрне сезнең үрнәктә тәрбияләргә тырышабыз.
Конкурсның нигезләмәсе буенча ир белән хатынның 30, 40, 50 һәм 60 ел бергә яшәү генә түгел, аларның бер урында озаклап эшләве, хезмәт стажы, гаиләдәге бала аныкларының күп булуы да шарт. Аның өстенә гаиләдә катнаш никахлар, аерылышуларның булмавы, килен кияүләр белән дустана мөнәсәбәттә яшәүләренә дә игътибар ителде. Хәзерге вакытта гаиләнең үз кыйммәте бераз төшебрәк бара. Яшьләрнең гаиләләргә карашлары үзгәребрәк китте. Соңгы вакытта менә бүген бәйрәмгә килгән парларыбыз шундый соклангычлар иде. Бер мәртәбә кияүгә чыгып, бер мәртәбә өйләнеп, гомерлеккә яшәгән кешеләр алар. Тормышларда җиңел генә булмагандыр, агыда булгандыр карасы да, ләкин алар сынмаган, сыгылмаган. Бәйгедә катнашучылар үзләре белән гаилә ел язмасы сыман иләрендә кадерләп сакланучы фотоальбомнарын да алып килгән. Бер почмакта алардан матур күргәзмә дә эшләп тора. Андый альбомнар Ишиевка бистәсеннән килгән Хисамыддиновлар гаиләсендә дә берничә. Кай вакытта төннәр йокыга киләми, искә төшәбезен служиткән дуслар. Эшләгән вакытта чыккан карчыклар карап утырган зря мотор битрамышны. Прямо күздән яшьләр килә. Шынлы районы Кәше авылыннан килгән мәгариф ветераны Рузапа белән мәдәният хезмәткәре Хәмит абый да озак еллар узудан тышлыгы туза, битләре саргая башлаган. Башлыча аклы каралы фоторәсемнәрдән торган гаилә альбомнарын китергәннәр. Аларның яшьлек мизгелләре фотоларда гына түгел, хәтердә дә сакланып калган әле. Семья башлаган көннәрне искә алабыз. Семья кырган көннәрне менә беренче төшкән фотографияларыбыз. Бу көнне хөрмәтләүләр һәм котлаулар чыннан да күп булды. Новоспасск районыннан Фәриха апа белән Яфет абый Юнушлар 50 ел гомер итеп 2 бала үстергәннәр. Бүген аларның 5 аныклары бар. Аныкларыбызны да балаларыбыз сыман татар гореф-гадәтләр буенча тәрбияләргә тырышабыз ди Яфет абый. Сабырлык кирәк. Сабырлык булды. Сабыр мин инде үземне правилам алдым. 1 секунд постоял, 1 секунд, 2 секунд, так, все скипело, остыло, и аннан соң инде нормы выходишь. Шунарга күрә бер-береңә кирәк уступательгә, берең сөйләгәндә береңә тыңлап торырга кирәк. Мин бер кашын да каршы килмәдем. Без бик бер-беребезне хөрмәт итеп тордык. Моннан берничә көн элек кенә алтын туйларын билгеләп узган Рамилә һәм Эмиль Вәлиуллиннар икесе ике районда туып үстеләр дә, аларны студент еллары очраштыра һәм кавыштыра. Шул еллардан бирле ярты гасыр узып та киткән. Сават сабашылтырамый булмый, гаилә ул бик проблемный бит инде. Мана ул сават саба булган вакытта, һәр вакытта Эмиль абыйың ул шыпырт кына кала иде. Мин инде ничектер үземне тынычландырып, тоже матур иттереп, яхшы якка бер алып китә идек. Матур иттереп. Без гаиләбездә бер качанда бер-беребезгә авыр сүз әйтмәдек. Кушылганда да вәгъдәләребезне биргәнбездер. Без бер-беребезгә бер-беребезне зурлап, хөрмәт итеп, кадерләп, бик зур матур гаилә, тәртипле гаилә булып яшәдек. Сингили районда яшәүче Гөлфария һәм Радик Латыйповлар Чүпрәле якларыннан Ульяновска килгәч танышалар. Радик автотранспорт хуҗалыгында эшләсә, Гөлфария 40 елдан артык мәктәптә балаларга белем бирә. Татар телен өйрәтүдә байтак уңышларга ирешеп, ил күләмендә җиңү яулаган укытучы. Берничә ел элек алар районның иң яхшы гаиләсе дигән мактау китабына да кертеләләр. Быелгы бәйгедә исә алар Йөрәк сере номинациясе җиңүчеләре. Бүген аларга Бөтен Россия татар гаиләсе фонды бүләкләре дә тапшырылды. Яшьләргә минем теләгем яратышып иләнешсеннәр иде. Байлык дип тә түгел. Ниндидер бер матди чыганакларга игътибар итеп тә түгел. Ярату булсын, бер-береңне күңел тартылу булсын, бер-береңне зурлау булсын, бер-берең белән горурлану булсын, бер-береңнең оңа авырлык килгән вакытта да әгәр дә мәхәббәт булса, ул бөтен авырлыкны да кеше җиңеп чыга. Бүгенге бәйгедә катнашып җиңеп чыккан һәр юбиляр гаилә дә Ульяновск өлкәсе татар автономиясенең үрнәк татар гаиләсе дигән алтын китапка кертелде. Анда аларның фоторәсемнәре дә куелды. Очрашу истәлеге итеп, аларга сертификат, диплом һәм кубоклар тапшырылды. Иң мөһиме, аларга оештыручылардан зур ихтирам һәм җылы хөрмәт күрсәтелде. Ульяновскдан Рамис Сафин, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алдагы минутларда Свердлау өлкәсе Бәякбаш авылы белән таныштырырбыз. Авыз гармоннарда уйнаганнар, баянистлар авылда бик күп булган. Мәдәни тормыш монда гелдә гөрләп барган инде. Свердлау өлкәсендә кызыл зонада эшләүче шәфкать туташы Раушания Жангирова. Эшләүе авыр, конечно. 4 смена белән эшлибез. 4 смена белән 6 сәгатькә керәбез. Орча районының Яңа Көнәр авылы мәдәният йорты кабат ишекләрен ачты. Ремонт объект культурный наследие. Вот. Ошо объектны кыска гына вакытта эшләп чыгара туры килде, Аллага шөкер, исән-сау башкарып чыктык.
Свердловск өлкәсенең Красноуфим районы татарлары белән таныштыруыбызны дәвам иттерәбез. Моңа кадәр без Урта Бәйәк һәм Бәйәк Түз авыллары турында сөйләгән идек. Бүген 3нче сала Бәйәк Баш белән таныштырырбыз. Төзек һәм киң урамлы авылда мәдәнияткә гашык халык яши. Шул ук вакытта борчыган мәсьәләләре дә бар. Фельдшер-акушерлык пункты ябылган, мәктәптә татар теле укыту туктатылган. Айзат Шаймарданов дәвам итә. Бәйәкбаш авылы исеменнән күренеп торганча, Бәйәк елгасының башында урнашкан татар авылы. Монда кул осталары, мәдәнияткә гашык кешеләр яши. Бу сакланып калган иң борынгы. Иң борынгысы бу безнең картәниләрнеке әле. Без менә шундый иң элек вакытны гына берәмез җыйдык. Бу минем менә картәни Гөлзәмия картәниемнеке, әниемнең әниенең сөлгесе. Истәлеккә гомер буе әнием саклаган, үзенең әниенең эшләгән эшләрен. Менә хәзер мин шундый клубта эшләгәч, шундый уникаль культура йортында йөргәч, шундый уголок ясарга уй булгач, әниемә биреп кайтарды. Инде син сакларсың буларны дип. Буыннан буынга тапшырылган сөлгеләр булар. Бүген көндә чигү белән шөгыльләнүчеләр бармы? Бар, авылда барлар. Безнең Фатхиева Мисәйдә апай бик матур чигә. Бисер белән чигә. Хәзер бит яңарды. Мулина белән чигеп утырмыйлар. Бисер алмазная бушка китте хәзер модага. Шундый эшләр белән булашалар. Фатима Байтулина бик матур тоже шундый эшләр эшли. Ансамбльгә йөри 5 кеше, 5 кызбыз, 5 хатын-кыз. Аннан безнең сольный артистлар бар. Фризонова Лариса Брониславовна рус телендә җырлый, и Мухлиев Радимир безнең татарча җырлый торган җегетебез бар. Пандемия генә авылның мәдәни тормышына бераз аяк чалган. Пандемия хәтле бик күңелле иде. День силалар уздырабыз, сабан туйларда катнашабыз. Үзебез быел сабан туйында алып бардык. Менә бездә булган сабан туйны беләсездер инде. Әлегелектән бик монда халык дәртле булган, авыз гармоннарда уйнаганнар, баянистлар авылда бик күп булган. Мәдәни тормыш монда гелдә гөрләп барган инде. Пандемия вакытында? Пандемия вакытында азрак кына басылып торды. Сайлаулар алдыннан әле рөхсәт биргәндә, концерт куярга рөхсәт биргәндә, артистлар килделәр, менә шу зал тулык була торган иде. Гел тулык. Бәйәкбаш авылы зур түгел, якынча 100 кеше яши. Соңгы елларда яшьләр авылда калу ягын карамый, белгечләр дә җитми. Шунлыктан ФАП ишегендә йозаклар тора, мәктәптә ябык. Балалар күрше Урта Бәйәктә белем ала, ләкин анда татар телен укыту туктатылган. Моның нәтиҗәләре хакында безгә ветеран укытучы Галиябану Хәсәнова сөйләде. Балаларыбызга бигрәк аяныш. Мәктәптә дә менә 9нчы майларны кичәләр үткәргән вакытта рус телендә алып барылалар. Татар теле бөтенләй дә юк дип әйтергә була. Гореф-гадәтләребез онытылып бара. Монсы аяныш. Сез укытканда мәктәптә татар телендә укытасызмы? Татар телендә, саф татар телендә. Башлангыч класста бөтенләйме? Бөтен балалар, бөтен телләр. Менә хәзер урамда да балалар рус телендә сөйләшәләр. Нәрсә булып бетәр икән? Мәктәптә хотя бы атнасына 1-2 сәгать булса да ана теле дәресе керсә, балалар нәрсәдер аңларлар иде. Галиябану Хәсәнова белән тулырак әңгәмәне киләсе чыгарылышларда күрсәтербез. Аның улы гаиләсе белән 6 ел элек Бәйәкбашка күчеп утырган. Алар озак еллар Сибир һәм Екатеринбургта яшәгән. Ләкин туган авылга кайтып нигездә үз эшләрен башлаганнар. Галиябану апаның килене Венера Хәсәнова сөйли. 2018 елны фермерские крестьянские хозяйства ачтык. Государственный программа буенча грант алдык 2 миллион. Аның біз алдык сыйыр, кормозаготовительный техника. Хәзер эшләр шулай бара. Эшләр барамы? Бара. Табыш китерә, акча китерә? Китерә. Ничек эш эшлисез? Ирем, үзем, улым. Венера ханым укытучы булып эшли, ләкин үз авылы Урта Бәйәктә аңа урын булмаган. Шунлыктан ул моннан 15 километр ераклыкта урыс авылына барып укытырга мәҗбүр. Ә Бәйәктәге мәктәптә шәһәрдән килеп укыталар. Сәйер хәлләр. Венера ханым Хәсәнова кебек кире үз авылларына кайтырга теләүчеләр кимеми. Бу Бәйәк-башның үсешенә йогынты ясар дип өмет итәләр.
Файза Шаймарданов, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Медицина хезмәткәрләренең авыр хезмәте һәм ковид белән көрәше турында гадәттә хастаханәләрдән сөйлиләр. Березовский шәһәреннән шәфкать туташы Раушания Жангирова белән Уралдагы хезмәттәшләребез гади тормышта көрәш шигеннән читтә очрашты. Кызыл зонада күп сәгатьләргә сузылган сменадан соң саклагыч костюмнарны салгач, өендә, якыннары һәм туганнары янында ул үзен ничек хис итә икән? Киләсе сюжетны карыйк. Раушания Жангирова Свердловск өлкәсенең Березовский шәһәрендә яши. Инде 1 ел ярым кызыл зонада эшли. 20 елдан артык балалар инфекция хастаханәсендә хезмәт куйган ул. Пандемия башлангач, эш юнәлешен үзгәртергә туры килә. Бүген Раушания ханым 1 көн эшли, 3 көн ял итә. Без аның сменасын тәмамлап, өйгә кайткан мәленә эләктек. Раушания ханымны ире Марат, кызлары Раяна һәр вакыт сагынып көтеп ала. Вначале-то боялись, в красной зоне работают. Ей тяжело. Мне тоже приходится встречать и ночью, и днем. Ну, днем-то я на работе, а вот выходные дни, вот только как вот и езжу туда, и на работу, да с работы привожу. Дома по хозяйству помогаю. Раушания ханым Башкортстанның Шалкак авылында туган, табиб булу бала чак хыялы. Язмыш аны Свердловск өлкәсенә китерә. Һөнәренә тугры ул, авырлыклар алдында баш ияргә яратмый. Кызыл зонада эшләүе авыр, конечно. 4 смена белән эшлибез. 4 смена белән 6 сәгатькә керәбез. Кайчагында үзебезнең сатурациядә ширләрнекеннән кимрәк, наверное. Чөнки тыналуы уже авырлаша, баш әйләнә башлый, даже смена аның узагына. Шуннан чыкканда инде бүтән киемнәрне салып, утилизацияга юынып чыгабыз, чиста киемнәрне чыгып. Без оннан чыгуга безгә җылы аш, җылы чәй әзерләнеп куела. Уллары Ринат хәзер армия сафларында, йорт эшләренең күбесе олы кызлары Регина җилкәсендә. Наша мама работает в красной зоне. После работы, конечно, она устает. Мы стараемся ей помогать, прибираемся, готовим кушать. Стараемся, чтобы мама отдыхала у нас, да? Мы ее очень любим и бережем. Раушания Жангирова эше тыгыз булса да Курай ансамбленә дә яратып йөри. Биредә ул ансамбльнең беренче оешкан көненнән үк. Төркемгә йөрүчеләр белән 15 ел эчендә чын дусларга әйләндек, туганнар кебек ди. Раушания турында җылы сүзләрне аны туктаусыз әйтеп була. Чөнки ул һәр вакытта да кеше буларак та, менә коллективның Курай ансамбленең җырчысы буларак та, ул һәр вакытта кешечә йөзе белә борылган ханым. Аңардан һәр вакытта җылылык бөркелеп тора. Ул һәр вакыт семьясы эчендә менә дигән ул әни, 3 баланың әнисе ул. Менә дигән ул хатын. Аның тормыш иптәше дә Марат та. Алар шул тиклем тырыш семьялар, алар үз йортлары менә үз куллары белән төзеп чыккан йортлары аларныкы. Хәзер бигрәк тә бүген якыннарның мәхәббәте һәм ярдәме аеруча мөһим. Һәр кешегә игътибарлы булсак иде дигәнгә мәдәшебез. Шуңа күрә бүтән кешегә дә әйтер идем инде. Курыкмаенча, прививкалар куйдырсыннар иде. Үзләрен сакласыннар, туганнарын, олы кешеләрне бигрәк тә сакларга кирәк. Шуңа күрә прививкалар, менә без гаиләбез белән куйдырдык. Хәзер рәхәтләндереп тыныч йөрибез. Әле 1 елга пока. Шуңа күрә ширләмәдек. Үзем кызыл зонада эшләп ширләмәенчә менә әйбәт эшләдек. Шуңа күрә бүтән кеше дә куйдырсын иде. 2022 ел гел шатлыклы хәбәрләрдән генә торсын иде. Аралашып яшәргә язсын. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Арча районының Яңа Кенәр авылында капиталь төзекләндерүдән соң мәдәният йорты кабат үз ишекләрен ачты. Бинаның 2нче катында бай мираслы китапханә урнашкан. Милли мәдәни проект кысаларында башкарылган хезмәт яңа ел алдыннан авыл халкына зур бүләк булды. Тулырак җирле хәбәрчеләребез белән әзерләнгән видеоязмада.
Hayırlı saatte deyip. Hayırlı saatte. Rahim itiniz. Mondayla kurgan yok ya. Sağ keskenle. Eydəgiz, rahim itiniz. Qadarlı qonaqlar. Tabiatın en güzel tuşlarında uğraşan Yaman Pınar Ağı'nda bugün zor tantana. Federal program boyunca объекты культурного наследия, ремонт объекты культурного наследия деген. Вот. Ошо объектны кыска гана вакытта эшлеп чыгарга туура келди, Аллага шүкүр, исен-сау башкарып чыктык. Объектнын баясы 19 миллион. И в книгах твой хранится фонд «Помощник вездесущий». Рахим итегез. Рахмат сізге. Так, бірні, матырып келесек. Матырып келесен, қызларға да міне жазылдар жырлары. Rahmat Beycan. Bu yakta bizim yine bağlar kitaphanasıydı. 3 milyon altı kitap var burada. Şuyumuzlamız sizge? Evet. Şurası yürüyüz yer mi? Bundan günler şimdi kitaphanasında. Yürüyüşsüz mü sonunda? Sen de şey etkende. Kışı kup yürüme. İyi yani bunun konsept para oturamadı. Bir kup bulamın da bir şey. Vay mı? Yeni de milletin de otlağı 2 gün gileminde. Rayonumuzda aktif kişiler yaşaytırgan yerde kuptan kirek değil. Siz disiplinimle baba kalıp, tıraş kalıp, izli kalıp yaşayın. Günlerimizde, rayonumuzda. Hem elbette rahmet bizden Respublikası'nın Prezidenti Öztürk Minakhanov'a, ilimiz Prezidenti Vladimir Putin'ga, hükümetimiz yetakçilerine şuşunlu programlar buldurganlar için. Birida turli millatlar birgalab do'st tatu yashay. Bu kunni sahnada har millat vakili o'z ustaligini ko'rsatdi. Va o'zingizda klubga kerak bir olasiz. 100 minglik sertifikat. Madaniyat yurti direktori Ilham Valishin Orsha munitsipal rayoni boshlig'i Irshod Nuriyev qo'lidan 100 ming so'm ko'lamidagi sertifikatni qabul etdi. Ko'p kuch qo'ygan tuzilish xizmatkorlari da rahmat xatlarini loyiq bo'ldi. Avullarda bir ko'p ishlar ishanda bugungi kunda ishlanuvda ko'p, ishlisi de ko'p. Bugungi kunda endi qizg'anishga qarshi ko'p avullarda bizning suv bo'yicha ishlarimiz bor. Yo'llar bo'yicha qizg'anishga qarshi bizning 24 avulimizda yo'l yo'q bora turgan. Нашар халдagi yo'llar deb aytira kerak. Оның bo'yicha ishlarimiz bek ko'p. Оның bo'yicha ishlarimiz birga isen-sog' bo'lganlarning barisini ishlab bo'ladi. Менә bir 7-8 юнәлештәгенә соңгы вакытта регионнарга аларның вәкаләтләрен әйбәт иттереп үтәр өчен без федераль бюджеттан программадан акча чыгымнары карадык. Бу гомердә андый нәрсә булганы юк иде. Шуңа күрә алга табада тагын бер фикерне генә әйтәм, менә бюджетка бәйләнгән. Безне кайбер безнең оппонентлар гарифкә кимегән икән, сәламәтлек саклауга кимегән икән дип, мин сезгә саннар белән кызганычка каршы үзем бирә алмадым. Саннар белән әйтә алам, бер генә юнәлештә дә акча чыгымнары бюджетта кимемәде, киресенчә артты. Безнең андый бүгенге көндә мөмкинчелегебез бар. Инде авылга ям биреп торучы бинада күркәм вакыйгалар гына булсын. Сәхнәсеннән шатлыклы көйләр генә яңгырасын. Мәдәният йорты һәм китапханә халыкка хезмәт итсен. Аларны игелекле эшләргә дәртләндерсен. Ләйсәнә Сыдыртдинова, Татарлар, Орша районы. Тапшыруыбызны Фәнис Яруллин сүзләре белән төгәллибез. Үтә даннар, бетә маллар, күп эш кала күмелеп. Күп эш калса да күмелеп калмый игелек. Бер-беребезгә игътибарлы, игелекле булыйк. Сау булыгыз. Мәдәни чараларның төп вакыйгасы дип әйтим, ул Пушкин картасы кертелү. Бу инде быел безгә 14 яшеннән 22 яшенә хәтле яшүсмерләр һәм яшьләр өчен акча бирелде. Һәм алар бу акчаны бары тик мәдәни чараларга гына сарыф итә алалар. Һәм аерым инде монда карарга кирәк, бу теге яки бу спектакль бу Пушкин картасына керәме юкмы? Аерым дигәндә безнең күп кенә татар спектакльләребез, татар чараларыбыз нәкъ бу Пушкин картасына эләгә. Һәм муниципалитетлардагы мәдәният йортлары да хәзер аларга бу үтәргеч булды. Шулай төрле кызыклы проектлар ясап, үзләренә яшьләрне җәлеп итә. Шундый конкуренция башланды хәтта яшьләр өчен. Киләсе елга ул 5000 булачак. Һәм бу 5000 арасында әле шулай кинога да барырга мөмкин булыр, әмма ул кино Голливуд блокбастерлары түгел, безнең милли кинобызда, Россиядагы бара торган кинолар да Россия тарафына ясалган кинолар монга бу спискка керә ала. Монда игътибар белән карарга кирәк. Бу кинога барганда Пушкин картасы эшлиме, юкмы?